Укытучы һөнәре гомергә мактаулы һәм шул ук вакытта авыр хезмәтләрдән сынала. Үзенең тәҗрибәне әле мөстәкыйль тормышка аяк басып килүче башка балаларга тапшыра белү ул талант. Ә менә шушы талантыңны төрле һөнәри бәйгеләрдә башкалар алдында ачып бирә белү бу укытучының һөнәри үсешенең ни дәрәҗәдә булуын күрсәтә һәм үз эшенең остасы булуын ачыклый. Шуңа да укытучы ирешелгән нәтиҗәләр белән тынычламыйча гел алга инди торган һөнәри бәйгеләрдә катнашырга тиеш. Һәм бу җәһәттән Мәгариф, безнең яраткан журналыбыз Мәгариф тарафыннан ел саен үткәрелеп килә торган авыл укытучысы бәйгесе шуларның берсе. Быелгы 2020 елның абсолют җиңүчесе буларак мин бу бәйгене бик кирәкле дип саныйм. Чөнки авыл укытучысы бәйгесе мөгаллимгә үзен һөнәри яктан үстерү, абруен күтәрү, таныту өчен бик файдалы конкурс. Бәйге елдан-ел төрле районнардан алдынгы карашлы кыю укытучыларны үз һөнәренең осталарын җыя. Минем өчен дә бу бәйге иҗади сыналу, тәҗрибә уртаклашу мәйданы булды дип әйтсәм, һич ялгыш булмас. Аның барлык этапларын лаеклы үтеп, җиңүче булу бик ансат биремләде. Бик зур осталык, тырышлык, максатчанлык таләп ителде. Ләкин шулай булуга карамастан, мин үземне, мәктәбемне, районымны республикага таныту бәхетенә ирештем. Татар теле һәм әдәбияты фәненең дә иң матур, кирәкле фән икәнлеген исбатладым. Бу җиңү мине бик рухландырды. Беренчедән, бу бәйге миңа җәмгыятебезнең алдынгы карашлы педагоглары, аларның үзләренә генә хас эш алымнары белән танышу мөмкинлеге бирде. Икенчедән, бу җиңү минем һөнәри үсешемә уңай йогынты ясады, киләчәк эшчәнлегемә стимул бирде. Укучыларыма туган телдә сыйфатлы белем һәм тәрбия бирү өчен заманча технологияларны, алымнарны активрак үзләштерәм. Дәресләремне үзенчәлекле мавыктыргыч итеп әзерләргә тырышсам, бар да була икән бит. Димәк, укытучы үз казанында гына кайнарга тиеш түгел. Ул һәрчак үсештә булырга, алга ынтылырга тиеш. Укытканда син бары тик үз коллективында гына эшлисең, ә бәйгегә чыккач, үзеңнең багажыңны бар дисең, бик күп яңалык беләсең, остарасың. Бәйгедә катнашу шулай ук аудитория алдында чыгыш ясарга өйрәтә, укытучы буларак синең дөрес юнәлештә баруыңны күрсәтә. Гыйлем юлы бер кадерле юлдыр, ләкин бик мәшәкатьле һәм авырдыр. Шулай булса да, эше бәхеткә, ахыры камиллеккә барып туктый дип язган безнең бөек мәгърифәтчебез Ризаэддин Фәхретдин. Мин бу сүзләр белән тулысынча килешәм. Бу бәйге, авыл укытучысы бәйгесе, дәвамлы булсын иде дигән теләктә калам. Чөнки авыл мәктәбе, авыл укытучысы, тел һәм милләт сакчысы. Һөнәри яктан үсергә ярдәм иткән өчен мин бу бәйгегә, сынауларга рәхмәтлемен.